Selam şayar dostlarım. Qırgый hayvanlar bilen tanışırga әзірмісіз? Білем, көптен әзір. Алайса, бүгін мен сізге үрдәк бұрын турында сөйләрмен. Үрдәк бұрын Австралияның символы. Чөнки аны бар тик шушы материкта гына күреп була. Аның сүрәте Австралия Союзы акчаларына төшерелгән. Үрдәк бұрын гаҗәеп жан иясе. Чөнки анда кошларга, сөйрәлүчеләргә һәм имезүчеләргә хас сыйфатлар бар. Ышанмыйсызмы? Әмма бу чыннан да шулай. Әлеге хайван кошлар кебек йомырка сала. Өстәвенә аның борыны да кош томшыгы кебек. Икенче яктан ул сөйрәлүчеләргә шаган. Ничек дисезме? Хәрәкәт итүе белән. Аның аяклары гәүдәнең як-ягына урнашкан. Шуңа күрә ул сөйрәлүчеләр кебек йөри. Әлеге хайванны имезүчеләр белән бәйләүче сыйфат та бар. Ул нәкъ арыслан, фил, жираф кебек үк баласын сөт белән туендыра. Галимнәр шактый вакыт аны кайсы класска кертергә белми аптыраганнар. Бәләкәчләрен сөт имезеп үстергәнгә күрә, үрдәк борыны имезүче хайваннар төркеменә кертергә булганнар. Әлеге хайван якынча 40 см озынлыкта. Авырлыгы якынча 2 кг тирәсе. Аларның гәүдәсе куе йомшак йон белән капланган. Үрдәк борынның төп билгесе ул борыны. Ул бераз томшыкка охшаган. Әмма ул кош томшыгыннан аерыла, чөнки үрдәк борынның томшыгы йомшак. Аның борыны махсус рецепторлар белән капланган. Шуңа күрә ул суда азыкны бик тиз таба. Су төбендәге кыслалар аз гына селкенеп куйса да, үрдәк борын аны шундук сизеп ала. Шуңа күрә суда ул бер туктаусыз башын хәрәкәтләндереп тора. Шулай итеп, ул үзенә азык эзли. Үрдәк борынның тәпие дә бик үзенчәлекле. Ул суда йөзергә дә, җир казырга да җайлашкан. Суда йөзгәндә аңа бармак араларындагы ярылар булыша. Җир казырга туры килсә, әлеге ярылар җыела, ә тырнаклар алга чыга. Шулай итеп, үрдәк борын рәхәтләнеп җир казый ала. Әлеге хайван тән температурасын үзе көйли белә. Үрдәк борынның гадәти тән температурасы 32 градус. Су астында озак йөзгәндә, ул андагы шартларга яраклашыр өчен үз температурасын төшерә. Күрдегезме, нинди хәйләкәр? Австралиядә үрдәк борынны очратсагыз, аны тотып карарга ашыкмагыз, чөнки ата үрдәк борынның арткы тәпиендә агу җыелучы урын бар. Әлеге агу кеше өчен куркыныч түгел, әмма агу үләккән урынның авыртачагын белеп торыгыз. Үрдәк борын көннең күп өлешен суда үткәрә. Ул бик яхшы йөзә, ә көндез елга ярындагы өнендә ял итә. Караңгы төшкәч, үрдәк борын су астына ауга китә. Аңа бик озак эзләнергә туры килә, чөнки ул бер тәүлек эчендә үз авырлыгы кадәр азык ашый. Әлеге гаҗәеп хайван суалчан, бөҗәк личинкалары һәм кысласыманнар белән туйна. Ә үсемлекләрне ул сирәк ашый. Көнчыгыш Австралия сулыкларында гына яшәүче үрдәк борын әнә шундый җан иясе. Чиста һәм төче сулы урыннарны гына яратучы әлеге хайван турында күп нәрсә белгәнсездер. Ә хәзер әйдәгез сорауларга күчик. Үрдәк борын җир су хайванымы? Юк, әфәрин дуслар. Бәлки ул сөйрәлүче хайвандыр? Юк. Ул чыннан да сөйрәлүчеләр кебек хәрәкәтләнә. Әмма үрдәк борын сөйрәлүче хайван түгел. Алайса, имезүче җан иясеме? Әйе, нәкъ шулай. Үрдәк борын имезүче хайван. Чөнки ул баласын сөт имезеп үстерә. Икенче сорауга күчик. Үрдәк борын Төньяк Америка материгында яшиме? Юк, дөрес җавап бирдегез. Ә бәлки ул Африка саванналарында көн итәдер? Юк, әфәрин яшь дусларым. Монысын да белдегез. Алайса ул Австралиядә яшиме? Әйе, булдырдыгыз. Чыннан да үрдәк борын Австралиядә гомер итә. Әмма ул чиста һәм төче сулы сулыкларны гына ярата. Өченче сорауга күчик. Үрдәк борын ауга көндез чыгамы? Юк, дөрес. Ул көндез вакытын өнендә үткәрә. Ауга чыкмый. Бәлки алар табышын кич һәм төнлә аулыйдыр? Әлбәттә, үрдәк борын тәүлекнең кичке вакытында ауга чыга. Әфәрин шаяннар. Дуслар, хайваннар дөньясында без телгә алмаган җан ияләре бик күп әле. Алар белән сезне киләсе очрашуларда таныштырырмын. Ә бүгенгә хуш-хуш.